Без бүген Күрше фест э, программасы кысаларында сөлге бәйрәме үткәрдек. Хәзер безнең яшьләребез тарафына омтылып баручы әлеге сәнгать әсәре югалып бара. Без аны үстерәсебез. Менә аның матурлыгын, чигешләрнең халкыбыз күңеленнән ургып чыккан иң матур хисләрне киләсе буыннарга тапшырасыбыз килде. Аның өчен без иң башта өлкән апаларга, әбиләргә барып, матур сөлгеләрен җыйдык. Аларның чигү үрнәкләрен өйрәндек. Һәм безгә бу чиракта чигү остасы үзенең чигешләре белән районда гына түгел, Казанда, хәтта Геленджикта дан казанып кайткан Клава Аухадиева булышты. Менә бүген шундый Шәмәрдәнебездә шундый матур күңелле бәйрәм. Без күршеләр дигән программа булган аркасында шушы бәйрәмгә килдек. Үзебезнең күршеләр белән җыйнаулашып, барыбыз күрмәгәннәрен дә Аллага шөкер шушында бәйрәмнәрдә күрергә була. Бөтен артистларны да яратып карыйбыз. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Исән сау вакытта барыбыз да күршеләр белән сау сәламәт булып бергә бергә яшәргә язсын.